Тезрәк, тиздән теге җыр чыгачак. Бары тик син генә яшимен, бары син генә ататан, аңлыймын, беләмен барысын, кайтарып булмасын яңадан. Минем шәһәр Менделеевск, Республика Татарстан, киләсеңне концертка киләбез, Менделеевскка киләбез, нинди машина йөрибез. Приора минем. Түбән Камада килмис, киләбез, Әлшәйгә миякәт. Киләбез, кая чакырыз, барчагызга да бар, бештер без Аллабыз. За Питрәчкә, менә Питрәчне белмим әле. Татар капка, мен ул алсы киләм Сабадан дигән дилез. Обязательно, брат, синең өчен третий куплет, это тебе подарок. Руслан, исәннәрме, сез безнең якларга, Пермь якларына килеп чыкмайсыз, инде барып барыр идек шул. Пермь якларында Илдус абый дигән кеше оештыра концертларны, анарга мөрәҗәгать итсәгез, чакырсагыз, Руслан Кирамовны килегез әле концерт белән дип. Алар инде миңа шалтыратырлар, чыгарлар элемтәгә. Киләбез, Алла берсә. Түбән Камага, качан Түбән Камага февраль аенда киләбез, Эльзичка. Алла берсә, ләтсә. Казанда концерт кайчан, Казанда март аенда. Булар менә бит әле бу пандемиялар башланырга дип торалар, омикрон дигән вирус килә диләр бит әле. Нәрсә булып бетәр. Татар көпкә сәлам, брат, сәлам. Октябрьскийга шул февраль айларында, Алла берсә. Озак калмады инде, көтегез хөрмәтләр, көтегез. Бүтән мәгълүматны Instagram челтәрләреннән беләчәксез. Кая киләбез, писек барсы да чыгачак. Мен тренировкадан чыктым. Менә әзрәк вакыт бар иде сезнең белән әзрәк сөйләшеп алырга. Бары син дип кенә яшимен, бары син дип кенә вататан, аңлыймын, беләмен барысын, кайтарып булмасын яңадан. Шушы җырны бик нык көтәләр, шу җырны. Син Мишәр, что ли, дигән. Мишәр конны. Ну, Лениногорский районы дип, әзрәк акцент бар анда, шулай сөйләшәләр. Фирдус Зиннатуллин тиздән чыгачак, брат. Көтегез, скоро бөтен әйбердә чыгачак, әле теге әкрен генә җаен табып, бу бит не так просто, теге интернетка кертеп җырны чыгарга, бу бит инде площадкаларда чыгарга тиеш, чөнки җырны керткән очракта бер атна вакыт, 2 атна көтәргә кирәк. Эту песню Эльмира посвятили, которую сейчас спели. Нет, это песня обобщенная, кемдер югалта, шулык сөйгән ярын, шулык ирләрен, хатыннарын, кемдер мәңгелеккә китеп бара. Шушы сүзләренә игътибар итегез. Обобщенная тема. Мен инде теге шәхсән үземнең тормышыма багышлап язылган җыр түгел. Дөрес аңлый күрегез. Мәскәүгә килгәнегезне көттек тә килмәдегез шул, Руслан. Кайчан Ижауга киләсез дигән. Ижауга белмим әле бака. Пока әйтеп булмый бердә. Сәлам, Илшат. Кемдер кушыла, кемдер аерыла, это называется жизнь. Тормыш бит ул бер карасаң
yılmayıp gülgen kebek, ikinci yoqtan qarasang şamlari süngen kebek tikmegene jırlap eder bitin. Şol jır bitin do. Min seni unutmam bir koyşan, hakımı yoğun turğa söyüne. Sin birgen bäxetli mizgeline, min saklap yürtürmen gelinde. Bari sin dip gene yaşaymen, bari sin dip gene vatatan. Anlıyman bilemen barısını qaytarıp bulmasın yanadan. Когда в Ульяновск приедем, пока не знаем, пока не знаем, Тетишли пока тоже не знаем. Руслан, сен аңлыштар телебізді рахмат, бездор. Молодец, жолтекті мала тауышығыз рахмат. Скоро шығарам, брат, ол жарысында шығ, скоро шығарам, бәхетті болыңыз рахмат, рахмат. Давай миритесь дегендер, это дело времени, пока не получается. Молодец, олам мотор жауап бердің, тұрмыш турында ашырға, шолай. Ескерткіштер, мен сіздің жырларыңызды қиратам тыңдаймын. Қашан Нефтекамскқа келесіз? Нешесі шыға бұл жыр әлі пока айталмаймын әлі нешесі. Әлі тауыш яздырылмаған бұл жырға. Бұл әлі не готов әлі. Әзір де түгіл, аның аранжировкасы әзір, но әлі тауыш yazılмаған. Тауышыны барып яздырғаш. Андарысың 1-2-3 атына өтеше келіп площадка кіргенде, шушы Instagram, ВКонтакте, türlü saytlarga, internet çertlerlerine kerter için vakit gerek. Sizge atap yazgan şiirlerini yazsam yarayma. No, şiirler şunday bular atı. Мың sorak şiirler bek alarga tırışmayım. Мәхәббәт тематикасына özerek degi şitkerek toy bulasım kile, turmuşçan, turmuş turunda, ömür turunda менә шундай şiirler yazıp bulsa җибәрегез миңа директка. Selam Ruslan. Көп сөйлеме, әзірлен. Нормально все. Мына біз тренировкадан шықтық мына. Нормально все. Әлі вакыт бар. Әлі балалар янына барғаны yok құрмасылар. Пока әлі концертлар, мында ұйыштыру мәселесі. Әлмәткә қашан келесіз деген әлі білмеймін, қашан келеріміз. Bütün мәғлүмәт, хөрмәтле дуслар, bütün мәғлүмәт интернет челтәрләрендә чыгачак. Кайда инде списогында шәһәрләр. Инде директка язып тутыралар, кашан шундай шәһәргә киләсез, кашан мин беләм, көтәсез хөрмәтләр, көтәсез. Концертка барасыз килә, тынысыз килә. Мин бик яхшы аңлыйм. Bütün информация шунда булачак. Фиркат борчылма, Руслан сен нормаль. Мен борчылмыйм. Миңа менә директка яза сообщениелар язалар шундай. Бирешмә. Ничек мин бирешеләргә тиеш инде. Ну, кайгырасыз менә шунарга сезгә чын күңелдән зур рәхмәт кайгырганыгыз өчен. Ха, брат, мин дә кузгалам скоро, Эльсур. Насчет Эльмиры, пожалуйста, не спрашивайте, это наше общее дело, это наша личная жизнь. Шуның өчен мен җавап бермим андый сорауларга. Мин өйдәге әйберне чыгармыйм, бер кайчан да хөрмәтләр. Шуны гына белегез. Мин өйдә калган әйбер өйдә булырга тиеш. Аты сорыйлар, Эльмира белән дуслашасызмы? Анда кул күтәрдеңме? Тегеләй булаймы? Мин
Ул әкиятләре хөрмәтләр, инде мин дөресен әйткәндә мин туйдым ошо әкиятләрдән, әйме. Шуның өчен сезгә әйтәсем килә. Мин гаиләмдәге булган мөнәсәбәтләрне мин бер кайчанда минем хакым юк. Бөтен дөньяга чыгарырга, таратырга. Шуның өчен миннән андый сорау сорамагыз, хөрмәтләр. Нәрсә анда тегеләй булаймы дип. Шуның өчен шулай. Мин ул минем балаларның әнисе, иң беренчедән. Мин хөрмәт итәм. Шуның өчен минем бернинди хакым юк. Кемдер анда шәйнәп, кемдер. Ну, ярар, минем турында чыгарганнар. Ансы инде ничек әйтим инде. Шулай бәлким язгандыр. Но мин бер кайчанда гаиләдәге әйберне чыгармыйм бер кайчанда бер кайда. Шуның өчен андый сорауларыгызны бетерегез. Андый сораулар бирмәгез, хөрмәтле дуслар. Нәрсә булганын аны мин беләм һәм Илмира белә. Исәбәттә бетән беркем дә белмәй. Нәрсә анда яздылар, ансы инде һәрбер кешенең үз акылы, кемнең шанасы килә, шул шана, кемнең шанасы килмәй, шул шана. Менә шулай гына әйтәм. Халык сине бик нык ярата. Бергә булыгыз, шуны аңлатабыз. Рәхмәт. Ничек язган шулай була, хөрмәтләр. Безнең тормышта һәрбер адым язылган. Без нәрсә эшләячәкбез, нәрсә эшлибез дигәндәй. Миңа 31 яшь, хөрмәтләр. Чәч алган, минем әтинең иртә чәч алган, шуның өчен теге нәселдән киләләр инде. Күбрәк елагыз дигәннәрме? Гөлшат, күбрәк елагыз, сезгә бик килешә дигән. Может, күбрәк җырлагыз, сезгә бик килешә. Җырлыйбыз, аны калдырмыйбыз. Елмаегыз дигән. Менә. Елмаябыз. Бу тормышта әллә нинди чаклар бар. Тарарарам, тирарарам, тайрарам. Хотите, чтобы дети стали артистами? Ну, как они сами захотят, так и будет. Күңелләре нинди һөнәргә тарта, шулай булачак, хөрмәтләр. Мине тоже технический профессияга дип әйтеп карадылар. Руслан, нәрсәгә кирәк ул сиңа, ул җыр, тегеләй булай дип. Барыбер күңелен ничек тартты, шулай булды. Хөрмәтле дуслар, зур рәхмәт кергәнегез өчен, караганыгыз өчен. Бөтен сообщениеләрне укып бетереп булмый. Мин инде әкрен генә кузгалырмын. Сезгә барчагызга да исәнлек, саулык, тазалык телим. Ширләмичә шушы омикрон вируслары сезне барчагызны да урабыз читтән генә. Гаиләләрегезгә тынычлык, бер-берегезне саклап, бер-берегезне яклап яшәгез. Яратып яшәгез дип әйтмим, хөрмәт итеп яшәгез, хөрмәтләр. Бер-берегезне. Иң мөһиме шул. Сезгә барчагызга да зур рәхмәт. Шуның өчен исән-сау булыгыз, таза булыгыз.
şiirlemegиz bir başında. Motor ittirip turmuşuňyzy alyp bargyz. 2021-nji ýylda zor gaýgylar görgen bolsagyz, şoşy gaýgylar soňgy bolup barsyn. 2022-nji ýyl sizge barçaňyzga da baradyk oňaşlar gala getirsin, hormatlylar. Çünki biz şu dünýäde konak nişik bolsa da z dostoýnstwem şu dünýäni şu gümür ýollaryny ötik. Her bir işlegen işibizge bismillah diýip ayak basyk. Hem endi barçaňyzga da işlerigizde, turmuşyňyzda oňaşlar dileýän hormatlylar. Her bir şakırgan jerge kilirge tırışırбыз Allah bilse. Kadar belki kilip olmaz, kadar kilesi yıllara gelirbiz. No, ekirin biz buldarabız. Moskva не сразу строится, şunun içinde sabırlık, tırışlık hem tüzümlük. Rahmat dostlar, sen sağ olasın.